Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Республика кырларында урып җыю эшләре бара. Бөгелмә чишмәләрен төзекләндерәләр. Әлмәт картиналар галереясында яңа күргәзмә. Район басуларында бертөкле культураларны урып җыю эшләре дәвам итә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматларына караганда 4 августка 11 мең гектар мәйданда ипи суктырылган. Бу көзге будайның 74,7%, көзге ярышның 39,4% дигән сүз. Арпаны да кирсәң, уртача уңыш гектарыннан 18,8 центнер тәшкил итә. Ефим Тимофеев қолада өскен егет армия хезмәтеннән соң ул үзен авыл хуҗалыгында сынап карыйсы иткән. Бу сезонда комбайнга беренче тапкыр утырып икмәк суктыра. Много эмоций уж. Все не передать уж. Продолжить, стараться, быть лучше, больше набирать урожая. Такарликов исемендәге хуҗалыкта икмәк җыюны иртәнге 5-тән башлыйлар һәм караңгы төшкәнче дәвам итәләр. Комбайнчылар эштән бөленеп тормастан төшке һәм кичке ашны пәшәкчеләр басуга китерә. Бу схема белән эре хуҗалыкларның күпләрендә эшлиләр, ди районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Фәнис Шәрәфиев. Бурыч бер үскән икмәкне югалтуларсыз һәм вакытында җыеп алу. Средняя урожайность в этом году, конечно, по сравнению с прошлым годом чуть ниже. Это в районе 19-20 центнеров с 1 гектара. Но есть те участки, которые дают более 30, 36, 37 центнеров с 1 гектара. Это вот по хозяйству Токарликова я имею в виду. Практически большее число хозяйств уже зашли на уборку. Это в районе 10-13 хозяйств. 40 мең гектар мәйданда бертөкле культуралар чәчелгән. Саннарның төрле булуын, иген үскән басуларның географиясенә дә, кертелгән ашламаларга да бәйлиләр. Әлбәттә, инде төп фактор тотрыклы булмаган һава торышы. Шулай да игенчеләр дә, хуҗалык җитәкчеләре дә, белгечләр дә зурланырга тырышмый. Хочется поблагодарить наших комбайнеров, которые на сегодняшний день с утра до ночи находятся в полевых условиях, убирают урожай. Урожай, еще раз повторюсь, не такой, как в прошлом году. На это повлияло и весенние заморозки трехдневные, и засуха. Засуха, она очень повлияла. Практически в пахотном слое почвы очень низкое содержание влаги, это около 6 миллиметров, если смотреть в жидком эквиваленте. Надеемся, что дожди пойдут к началу осеннего сева озимых культур. Көзге авыл хуҗалык хезмәтчеләренә 15 мең гектар мәйданда көзге культуралар чәчү бурычы тора. Радифа Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Республика кырларында урып җыю компаниясе тулы куәтенә эшли. Татарстан аграрийларны уракның 1 миллион тонна чиген узды. Уңышның уртача саны гектарыннан 28,4 центнер. Суктырылган мәйдан 371 мең гектар. Азнакай басуларына килгәндә районда эш яхшы оештырылган ди белгечләр. Игенченең көнне төнгә ялгап тырышып хезмәт куя. Максатлары икмәкнең бертеген дә югалтмау. Азнакай гомер-гомергә икмәкле як булды. Кара туфраклы, уңдырышлы җирләреннән мул уңыш алып килеп, республика күләмендә алдынгылар рәтендә барды. Быел исә уңыш көтелгәннән күпкә түбәнрәк. Сәбәбе корылык вакытында яңгырлар булмау. Оештырып, шушы эшне ипиләребезне җыеп алырга кирәк. Аның өчен инде 103 комбайныбыз бар район буенча. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең оператив мәгълүматларына караганда, район басуларында 6700 гектардан артыграк бертөкле культуралар суктырылган. Уртача уңыш гектардан 16,5 центнер чыга. Август мөслим җәмгыятендә исә бу күрсәткеч 20 центнердан артыграк тәшкил итә. Район буенча инде уборка көннән-көн кызган бар. Кыза бара. Бүген менә август җәмгыяте үзенең биләмәләрендә урып җыю эшләрен башлап җибәрде. Игенче өчен үзең үстергән уңышны җыеп амбарларга озатудан да күңеллерәк күренеш бар микән? Алда 9400 гектар җир сугасыбыз бар. Бу көндә 9 комбайн эшли. РСМ Торым комбайннары. Бүгенге көндә кыр хезмәткәрләренең төп максаты алтындай бөртекләрне түкми чәчми җыеп алып, югалтуларсыз табыннарга китереп җиткерү.
Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә муниципаль районы шишмәләрне реконструкцияләү белән бәйле булган берничә проект арасында Татнефть грантлар конкурсында җиңүче булды. Бу Бөгелмә Әлмәт автомобиль юлының 9-нчы километрында урнашкан шишмә. Бүгенге көндә анда бар куәткә ремонт эшләре бара. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр. Бөгелмә Әлмәт юлының 9-нчы километрындагы шишмә бөгелмәлеләргә яхшы таныш. Элеккеге елларда шишмә халык арасында популяр иде. Яңа өйләнешкән парлар биредә фотосессиягә килеп күңел ачса, дачниклар бакча эшләреннән соң агач күләгәсендә ял итте. Йөк машиналары йөртүчеләр даими рәвештә юлга су җыя торган иде. Ләкин еллар узу белән барысы да үзгәрде. Әлеге җир ташландык хәлгә килде. Хәзер су буенда тулы реконструкция бара. 2023 елда Татнефть благотворительный фонд Татнефть буенча безнең сельский поселение 10 миллион акча аттык. Шуның хисабына быел мына Ратник 9 километрны ясарга планладык инде. Монда софинансирование безгә 1 миллион район берде. Бугульмейский механический завод также безгә как софинансирование монда помогает. Бу чишмә Пушкин әкиятләренә багышланып ясалачак була. Архитектор Артем Цокурның нияте буенча юлда сәяхәт итүчеләр күзенә Александр Сергеевич Пушкинның искиткеч әкият дөньясы ачылачак. Монда 33 батыр, су анасы һәм галим мәче пәйда булачак. Әлегә биредә бар көчкә реконструкция бара. Төзүчеләр тротуар плиткасын җая, шишмәне төзекләндерә. Монда вещь тауы күргән булса, хәтерләгән булсагыз, анда отсыпали где-то бер 35 машина чернозем кырттык. Монда менә порядок наводиттек. Монда весь заброшенный, весь курарак түгел, суга менә хәзер су җыеп, уже бүген икенче тапкыр испытать итәбез, су китмиме, юкмы, нәрсәне стяжка бирәбез дә. Быебыз да все, не купили уже әзер була. Төзүчеләр шишмә территориясын яңарту эшен 1 ай ярым элек башлаган. Шишмә янындагы реконструкция тәмамлангач, алар бу аны чистартта башлаячак. Яңартылган ландшафтны заманча яктырту системасы тулыландырачак. Ял итәргә килүчеләргә уңайлы булсын өчен скамьялар һәм биотуалетлар урнаштырылачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт картиналар галереясында тагын бер күргәзмә ачылды. Аның авторы 30 еллык остаз тәҗрибәсе булган Светлана Абдуллина. Балаларны рәсем сәнгатенә өйрәтүче педагогның эшләрен безнең төшер төркемендә күреп кайтты. Сүз Алинә Хәсәншинова. Светлана Абдуллина 1-нче номерлы Әлмәт сәнгать мәктәбе укытучысы. Аның гомуми эш стажы 30 ел. Шул дәвердә ул күп санлы балаларга серле сәнгать дөньясына юл ачкан, алга таба үсәргә мөмкинлек биргән. Я расту как педагог с каждым своим выпуском, анализирую, понимаю, что меняются в какой-то период ребята, находишь к ним индивидуальный подход. Это очень интересно. То есть, если уже преподавателя затянуло в школе, а тем более в художественной школе, где действительно царит творчество и такое эмоциональное развитие каждого ребенка, и ты за это отвечаешь, это очень здорово. Әлмәт картиналар галереясында ачылган күргәзмә Светлана ханымның алтын юбилее уңаеннан оештырылган иде. Моннан тыш аның хезмәт кенәгәсенә дә төгәл 30 ел. Биредә аның Санкт-Петербург каласындагы иҗади пленэр барышында булдырылган хезмәтләре һәм Суздаль каласында туган картиналары урын алган. Здесь представлены мои работы из Санкт-Петербурга. Это вот 20-й год, пандемийный, сложный год. Учеников нельзя было вывозить, перевозки детей, то есть в связи с пандемией. Да? Только-только мы начали выходить от этого шока, и организаторы программы «Юный художник» говорят, раз детей нельзя вести, мы решили собрать педагогов со всей России. То есть мы уже благодаря их конкурсам друг друга кое-кто уже знали, и мы видим, что в программе «Педагогический пленэр» будут участвовать знакомые. И, конечно, сорвались, поехали с Альфией Ракиповной. Вот. Это был первый такой опыт именно педагогический, то есть собирать и обучать уже педагогов. Остаз рәссамның эшләрен август-сентябрь аенда күрергә мөмкин булачак. Урыны Әлмәт картиналар галереясы. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда бәхетле Әлмәт исеме астында старт алган яшьләр марафоны дәвам итә. Аның чираттагысы зумба фитнес, төрле мастер-класслар һәм әлбәттә музыкаль тамашага бай булды. Хәрәкәттә бәрәкәт, бу хәрәкәт дәртле бөек көйләренә дә булсам, ул әле яхшы кайфта бүләк итәчәк. Шуңа күрә бәхетле Әлмәт марафонын оештыручылар чираттагы очрашуны бөек көйләренә хәрәкәт белән башлыйсы иттеләр.
Zumba Fitness – это самая популярная в мире танцевальная программа, которая основана на латиноамериканских и других популярных ритмах. Почему она так популярна? Потому что несложные движения выполняются под зажигательную музыку. Зумба помогает жить людям, проживать какие-то сложные жизненные моменты, ситуации. Яшьләр үзәге янындагы мәйданда ораторлык осталыгы буенча мастер-класс та узды. Биредә спикерлар сөйлесе сүз тыңлаучыга барып җитү серләре белән бүлешә. Рассмотрели тему разминки, как надо разминать лицо, как нужно разминать голосовой аппарат и как жестикулировать, как уметь объяснять слова и импровизировать. Вот сегодня показали небольшие такие упражнения, поделали и показали, как выступать легко. А можно помахать всем, кто нас слышит? Привет, привет, привет! Споем вместе? Всех друзей и тогда звук поставим на всю и соседей близко, кто под нами в лесу и простите. Кич концерт программасы белән дәвам итте. Әлбәттә, чарага махсус килүчеләр яки очраклы эләгүчеләр өчен һәр вакыттагыча кул эшләнмәләре сатуда оештырылган иде. Рәдифә Нугманова, Ринас Вәлиев, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. А помните, здесь есть момент, где хлопать нужно? Подготовились? Все. Заберу с собой почти солнце, Монако. Киләсе елларда колабызда Татнефть Хәйрия фонды тарафынан оештырылган Кара күз этно-мәдәни фестиваленең соңгы чаралары узачак. Бу юлы ул иҗат һәм китап сөючеләргә юнәлдерелгән. 5 август көнне көндезге сәгать 2-дә Әлмәт Дәүләт нефть институты скверы һәм Рәсем мәктәбе скверы сезне рәсем сәнгате буенча мастер-классларга чакыра. 16:30-да шунда нефть институты территориясендә китап укучылары белән әңгәмә узачак. Шәһәр пляжы шимбә көнне джаз музыкасына чумачак. Бурита, Алексей Чумаков, Петр Востоков һәм башка кунаклар джаз фестивалендә үзләренең иҗаты белән сөендерәчәкләр. Фестиваль көндезге сәгать 3-тә башлана. 5 һәм 6 августта Каракүз скверында, Әлмәт иҗтимагый үзәгендә һәм башка шәһәр мәйданчыкларында 11-дән кичке 7-гә кадәр китап ярминкәсе оештырылачак. Аның кысаларында балалар өчен осталык дәресләре, блогерлар һәм мәдәният эшлекләре өчен белем лабораторияләре, спектакльләр планлаштырылган. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.